Assalamu alaikum muhterem milletteşler. Halkımız tırmışında hem yaşayışındaki kayber vakıgalar hem şiraşular bilen Tatarlar tapşırığı. Bugünkü çıkarılışta Venada Avrupa Tatarları Alyansının 3. kurultayı. Biz hazır dokumentler hazırlap Avrupa Tatar Alyansın indi şuşu Евросоюзның Советіне тәқдим etip kirsek, biz anda 401-ci uyuşma bulup kiremiz. Bu indi ikinci mümkünlükler verecek. Оренбург театрында Güzelim Әсәл. Әсәлдәге характер, onun тыйнаклыгы, onun sabırlığı, onun kişiliği yoktur hazır kişide андай качестволар, андай характерлар. Мәдәният үзәгендә яңа иҗат сезоны. Шул кадәр көттек бүгенге бәйрәмне. Ял көннәреннән соң зур көч белән башлап җибәрәбез сезоныбызны. Яшь буын милли мәдәнияткә омтыла. Балаларны җыр аша, номерлар аркылы татар теленә өйрәтәбез. Тапшыру ахырында Таисырның 100 еллыгы сәхифәсе. Avrupa Tatarları Alyansı Халыкара Ассоциациясының 3-нче съездында аның уставына үзгәреш кертелде. Шуларның берсе оешма исемен үзгәртү. Моннан тыш делегатлар киләчәк Авропа Сабантуе 2020 елда Софиядә узарга тиеш дигән фикергә килделәр. Шушы көннәрдә Австрия баш каласы Венада зур вакыйга булды. Европа Татарлары Альянсының 3-нче корылтайы. 16 илдән 53 делегат яңа проектлар, оешмаларны үзенә кабул итте. 2 көн барган чарада милләттәшләребез белән безнең төшерү төркеме дә аралашты. Чит илләрдә гомер иткән татарларны нәрсә борчый, нинди гамәлләр башкаралар, аларның кайберләре хакында безнең видео язма. Дөнья гизәбез. Хәзер без Австриянең баш каласы Венада. Әлбәттә, бу шәһәрдә дә безнең милләттәшләребез гомер итә. Һәм инде мөһим чаралар да уздыралар. Әлеге чыгарылышыбыз нәкъ менә шул хакта. Инде алда әйтелгәнчә, Европа татарларының 3-нче корылтайы узды. Делегатлар Бөтендөнья татар конгрессына Авропа Советына кирү өчен документлар әзерләү буенча ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Бүгенге көндә 400 оешма türlü milletler boyunca, cemiyet kişiler boyunca şuşu yışmağa kirgenler, anda kirir için bizge 5 yıl işlerge gerek idi. Mine biz 5 yıl işlep, tege her yaktan da dürüst rekomendasyyalar alınıp, şuşu datan ötkenden soң bizge andi mümkünlük tudu, hem indi siye şunday karar kabul etti. Biz hazır dokumentler hazırlap, Avrupa Tatar Alyansın indi şuşu Евросоюзның Советіне тәқдим etip kirsek, biz anda 401-ci uyuşma bulup kiremiz. Bu indi ikinci mümkünlükler verecek. Съезд программасы буенча Авропа татарлары Альянсының җитәкче органнарын сайлау узды. Аннан резолюция кабул иттеләр. Бу хакта узган тапшыруларыбызда җиткердек. Европа татарлары Альянсы корылтайының тагын бер яңалыгы. Монда яңа оешма эшли башлады. Ул Морзалар оешмасы. Иң беренче әлеге оешманы оештыручы нәкъ менә Польша илендә Гданьск шәһәреннән. Анда бүгенге көндә инде 46 Морза исәпләнә. Предложение было на конгрессе, только на съезде было конкретно. Здесь тоже есть разных, оказывается, в Франции живет Мурза, в иных странах тоже есть Мурзы. Пусть надо откроить поширение, там расширить это. И это я понимаю, я это буду помогать. Benim annem әйтәдер, kızım, sen bit tatar kızı. Нәрсәдә эшләсәм дә, эшләмәсәм дә ул әйтәдер, sen bit kızım татар кызы. Менә шушы сүзләр мине гел сопровождает через свою жизнь. Поэтому я, понимая это, осознавая все больше и больше, я понимаю, что я часть татарского мира. Әйе, кем Морза, кемнең ата-бабалары мирасы, кемнең әни сүзе. Иң мөһиме алар татар булулары белән горур. Менә корылтайда тагын 3 яңа оешманы Европа татарлары Альянсы үз канат астына алды. Болгария, Италия һәм Швеция. Ике тапкыр Сабантуй уздырдык. Шунда мин горурланам. Быел татарча диктант язабыз. Теге елда яздык, очрашып торабыз. Этот съезд нас действительно всех объединяет.
татар Европы. Он дает нам новое дыхание для того, чтобы реализовывать новые проекты. Он дает новые идеи для того, чтобы их нести в народ, в люд и, соответственно, продолжать нести нашу культуру в Европе. Билгеле милләттәшләребезнең сорау тәкъдимнәре байтак, алар аны безнең ашада җиткерделәр. Менә хәзерге вакытта Татарстанның 100 еллыгы була. Мин уйлау буенча безгә Европа илләрендә кирәк урнаштырырга экспозицияне безнең Татарстанның 100 еллыгы өчен. Менә минем бар сорау бөтен дөнья конгрессыннан ярдәм итәргә материаллар белән, информация, видео, фото безгә кирәк ясарга бер экспозиция бөтен илләргә. Безнең бу информация бер булырга тиеш. Әлеге чарада кунаклар да бар иде. Безнең эшебез зур, нигә дисәгез, бүген менә әйтергә кирәк. Без Казахстаннан, Уральский шәһәреннән килеп утырабыз. Халыкаралык конкурс үткәзәбез балалар турында. Балалар арасында Назип Җиганов исемендә. Шуган без әйткән идек, без сезгә булашасызмы? Безгә шул информация бирергә кирәк менә. Берсе дә ишетсен. Бездә Уральский шәһәрендә шундый конкурс үтә дип. Россия Федерациясының фән һәм мәдәният йортында милләттәшләребез берничә минуттан монда Европа илләрендә иҗат итүче милләттәшләребезнең концерты башланачак. Әлеге концертны әзерләп алып баручыларның берсе Швециядә яшәүче Айна Зеттерлунд. Европа татарлары альянсына кабул ителгән 3 оешманың берсе нәкъ менә аның җитәкчелегендәгесе. Алар Европа күләмендә узган татар мәдәни чараларны оештыручылар оешмасы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без Европа татарлары очрашкан чарада. Билгеле инде алар оештырган бик күп төрле кызыклы вакыйгалар безне һәр вакыт юлга чыгара. Менә инде ничә еллар дәвамында татар кызы конкурсында катнашкан һәм инде Европада яши торган татар кызларын әзерләүче Айна безнең яныбызда. Һәм әлбәттә, бәйрәм бүләксез булмый. Бүген без аңа менә шушы матур вакыйгалар, чаралар оештырганы өчен, татар кызларын чын мәгънәсендә татарча сөйләргә өйрәткәне өчен үзебездән кичкенә генә бүләк бирергә булдык. Менә Татарстанның Кукмара районында әзерләнгән әлеге таба сезгә бүләккә рәхмәт йөзеннән, Айна. Кукмараның әйберләре бик затлы, алар сыйфатлылар. Рәхмәт сезгә зур иттереп. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Лейсана Садырдинова, татарлар, Вена шәһәре, Австрия. Оренбург татар дәүләт драма театры үзенең 30-нчы сезонын Шыңгыз Айтматов әсәре белән ачты. Бөтен дөнья халкына таныш барлык әсәрләре дә җан һәм тормыш белән сугарылган дөнья күләм күренекле язучы повестының оригинал исеме Тополек мой в красной косынке. Татар телендә нәфис тәрҗемә халык язучысы Әмирхан Еникинеке. Бу спектакль дистәләгән театр сәхнәләрендә куела. Шуңа да карамастан, Оренбург театры сәхнәсендә ул режиссер Рөстәм Абдуллаев күзаллавы буенча бераз башкачарак күренә. Спектакльнең исеме дә Гүзәлем Әсәл. Фируза Әбсәләмова дәвам итәр. Спектакль башыннан күренгәнчә барысы да югары дәрәҗәдә. Хореографиядә, декорацияләрдә. Вакыйгалар төрле урыннарда бара. Шуңа да декорациялар функциональ. Томанлы Кыргыз тауларындагы юллар, йолт-йолт уйнаган утлар, фарлы машинаның үкреп аварияда әйләнгән экшн күренешләре белән башланып киткән тамаша искиткеч матур милли музыка. Вакыйгалар узган гасырның 60-нчы елларында Тянь-Шань итәгендә бара. Сюжет гади шофер Ильяс белән авыл кызы Асылның мәхәббәт тарихы. Әйтә хәзер бер минут кичекмәстән. Сине кулымнан яздым әле. Әйе, менә кулымнан яздым. Ләкин мин сине белән генә китәм әле. Спектакльгә әзерлек язын ук башлана. Театр цехларында берничә ай эш кайный.
Гүзәл әсәрнең эчтәлеге, сәхнәгә куючыларның һәм труппа осталарының эше, булар барысы да труппаның нигезе булып тора. Спектакльнең образы ул тормыш юлы. Тормышны әйбәт итеп үткәрер өчен нәрсәләр кирәк, нәрсәгә таянырга һәм ничек кешеләр арасында нинди мөнәсәбәтләр булырга тиеш дигән менә шундый уйларны без салырга тырыштык бу әсәргә. Беренче карашка геройларның драматик кичерешләре булган сюжетның гади линиясе, тормыш кыенлыклары алдында ныклык хисләрен тикшерү. Бу тарихны кызыклы һәм кабатланмас итә. Төп герой Ильясны Илдар Байменов уйный. Заманасы яңа, ләкин проблемалары иске. Җәмгыятьтә кинәт килеп чыккан тормыш үзгәрешләре белән яңа әсәр социаль әһәмияткә ия була. Хошы бири авырлыклардан. Ошның өчен как-то Мин андый күстимәсен андый түгел. Ну, авырлыклардан кешеләр куркайын, авырлыклардан аларсыз яшәп булмый бу дөньяда. Театр автор артыннан сорау бирә. Кешедә ничә кеше бар? Һәм үзеңдә бу кешене ничек якларга һәм акларга? Якларга тик мәхәббәт белән генә була, чөнки ул үлемнән көчләре. Спектакль бу хакта. Яшь әсәрне уйнаган актриса моны аңлаган. Үзендә теге авылда үскәч микән, теге әтиемәле казак булганга микән, күңелгә бик тә якын. Кайбер менә беренче актага булган вакыйгалары ул минем өчен таныш кебек әйтәсем килә. Бу барысына да билгеле тарих. Шуңа күрә минем образымда ниндидер яңалык табарга теләдем. Героемда миңа барыннан да бигрәк аның бер катлылыгы ошады дип сөйләде әсәрле ролен башкаручы. Ничек абруйны саклап калырга һәм теләсә кайсы ситуациядә кеше булып калырга? Драманың төп фәлсәфи юнәлеше әнә шундый. Спектакльдә һәр кайчан, һәр кайда була торган гомум кешелек өчен әһәмиятле мәсьәләләр күтәрелә. Бу Фәйзи театр спектакленең сюжеты. Марсель Рахматуллин Бойтимир ролен башкара. Ул җиңелләрдән түгел. Берничә сәхнә эчендә шушы кешенең тормышын, ниндидер эчтәге кыенлыкларын, кичергән теге тормышында авырлыкларны, ниләрне теге уйнап кына күрсәтү түгел, аны тоерга кирәк. Спектакльдә театрның барлык актерлары катнаша. Олай гына да түгел. Әсәлнең улы Саматны 5 яшьлек Эмиль Рахматуллин бик оста башкарды. Тормышта ул артист Марсель Рахматуллинның улы. Иртәгә барып алырсыңмы? Әлбәттә. Эшләгәнем кайта. Тамашачылар тугрылык, кешелеклелек һәм кайчан төзәтелмәгән хаталар турында мавыктыргыч тарихны күрделәр. Тамашачы аларның матурлыкка, элеккечә үк ышанырга теләвен раслап, аларны бик яхшы кабул итте. Бу дөнья ничек кенә үзгәрмәсен. Удивительная способность этого театра сочетать традиции национальной культуры, национального театра с его пластикой, такой подвижностью, поэтичностью и традиции русского психологического театра. Минекләр бәләкәрәк әле 5нче класска иртәрәк дип уйлыйм аны карарга. Ә менә 8нче, 9нче, 10нче, 11нче классларга яраклы. Уңышлы премьераларга, күңелле очрашуларга, яңа иҗади уңышларга бай булыр дип, театр 30нчы иҗат елына аяк баса. Һәм киләсе 2020 елда 30 еллык юбилеенда да тамашачысы белән бергә булыр дигән өметтә кала. Алда артистларның гастрольләр көтә. Алар үз спектакльләрен 30 октябрь көнне Казахстанның Актуба шәһәре тамашачысына тәкъдим итәчәк. Оренбургдан Фируза Абсалямова, Татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Мәдәният үзәгендә яңа иҗат сезоны. Шул кадәр көттек бүгенге бәйрәмне. Ял көннәреннән соң зур көч белән башлап җибәрәбез сезоныбызны. Яшь буын милли мәдәнияткә омтыла. Балаларны җыр аша, номерлар аркылы татар теленә өйрәтәбез. Тапшыру ахырында ТССРның 100 еллыгы сәхифәсе. Алар 4 яшьтән монда. Башкаланың татар мәдәни үзәгендәге музыка коллективына мәскәүлеләрне кечкенә яшьтән кабул итәләр. 20 еллык тарихы булган балалар фольклор ансамбле быел Шатлык Рисаләт исеме белән эшли башлады. Мәскәүнең татар үзәгендә яңалыклар моның белән генә тәмамланмый. Нур коллективы шулай күңелле тамаша әзерләгән. Барыс хакында да киләсе язмада.
Камилә инде 4 яшьтән алып сәхнәдә чыгыш ясый икән. Тик һаман дулкынлана. Татар милли мәдәният үзәгендә үтә торган чараларны ул аеруча ярата. Камилә һәм аның дуслары милли киемнәрен киеп, үзләрен сәхнәдә чын артист итеп хис итәләр. Без татарлар үзәгендә татарча җырлыйбыз, биебез һәм татарча сөйләшәбез. Шатлык рисаләт ансамбле ясады чыгыш Крымда, Казанда, Хельсинкида. Безгә бик күңелле. Монда минем бик күп дуслар бар. Мәскәүнең татар милли мәдәни үзәгендә иҗат итүче шатлык ансамбленә 20 ел. Бу вакыт бик күп сәяхәтләр, чыгышларны үз иченә ала. Казан, Кырым, Санкт-Петербург һәм Финляндиядә узганнары аеруча кадерле. Мәскәү татар милли мөхтәрияте чаралары, сабантуйлар, мәдәният көннәрендә алар сәхнә бизәкләре. Бүген балалар фольклор төркеме яңа исемле булды. Бүген татар мәдәният үзәгендә зур бәйрәм. Нинди бәйрәм дисәгез, иҗади бәйрәме. Һәрбер коллектив үзләренең эшләрен күрсәтәләр. Ачып җибәрәбез сезонны. Шуңа күрә балалардан алып, олы яшьләргә кадәр бүген чыгыш ясаячаклар. Нур ансамбленә Мәскәү тамашачыларының аерым карашы, аларның иҗат сандыгында моңлы татар халык җырлары. Безнең концертларыбыз гармоннар белән генә уза. Бездә минусовкалар да юк, плюсовкалар да юк. Чын авылча концертлар куябыз. Менә шуның өчен безнең концертларыбызга килегез, чакырып калабыз. Авылыбызга кайтып, урамнарында йөреп, җырлап, күңел ачып, безнең ансамбль самый главный ник инштырылды дип беләсез. Авыл кешеләре хәзер бит инде татарлар бетәләр имештер, алай итә, булай итә. Шуның өчен без элеккеге заманнарны кире кайтармак телибез. Чын гармоннар белән җырлап, әби-бабайлардан калган моңнарны, гариф-гадәтләрне кайтармак телибез. Безнең главный задача безнең ансамбльне менә халыкны татар телен оныттырмаска. Мәдәният үзәгендә укытучылар инде бу елга барлык теләүчеләр өчен татар телен өйрәнү курсларын ачты. Гомумән, монда оештырылган һәр чараның мөһимлеге хакында татар мәдәнияте үзәге кунагы, Татарстан фәннәр академигы, филология фәннәре докторы, профессор Мирфатих Зәкиев та ассызыклады. Иҗтимагый үзәк бик зур эш башкара. Мин менә фәннәр академиясе исемендән шушы үзебезнең Мәскәү иҗтимагый үзәгенә бик зур рәхмәт белдерәсем килә һәм аларга исәнлек, саулык, уңышлар теләргә рөхсәт итегез. Гүрия Садыйкова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Асыл яр. Шундый матур исем белән Удмуртиядә балалар ансамбле эшләп килә. Үсеп килүче буынны татар мәдәниятенә тарту проекты 10 ел элек оеша. Республика, Россия күләм иҗади бәйгеләрдә катнашып танылалар алар. Һәр көздә ансамбльгә яңа балалар кабул ителә. Быелгылары белән безнең җирле хәбәрчеләребез аралашты. Шөлдерле барабан, трапеция, тортмачык, годингнә музыка кораллары, ничек яңгырыйлар. Тортмачык тавышында ат тояклары шыкылдавын ишетергә була. 3-5 яшьлекләр шаккатып тыңлыйлар. Иң кызыгы ритм белән үзләренә аваз чыгарып карау. Осылар ансамбленә бу көздә йөри башлаганнар. Сергей Тепин балаларга төшендерә белә. Шул арада кичкенә оркестр оеша, бергә уйнап карыйлар. Осылар татар җыры һәм бию ансамбле оешканга 10 ел, республикада бердән-бер һәм үрнәк санала. Составында 50 бала, 3-тән алып 16 яшькәчә 4 төркем. Кабул итүдә конкурс юк. Баланың таланты йөри-йөри ачыла диләр остазлары. Ансамбль республика өстәмә белем үзәгенә беркетелгән. Вокал, хореография, музыка коралларында уйнау, театр сәнгате комплекслы шөгыльләнәләр. Киләләр, безнең номерларны күреп, концертларда күреп, әти-әниләре балаларын үзләрен теләп киләләр. Балаларны җыр аша, номерлар аркылы татар теленә өйрәтәбез. Идәннәр тимер түгел, әмма шыдый. Дәресләр атнага 2 тапкыр. Альбина Миннемөхәммәтованың ярый хәзер уң кулы Артур Гайнетдинов бар. Ул 7 яшьтән йөри башлап, инде таныклык алуга ирешкән.
Менә бу беренче группа 3-4 яшь иң кызык инде алар. Бөтен синең өйрәтүләрне тыңлап сеңдереп баралар. Мен әле үзем дә һаман да өйрәнәм вокалга һәм музыка кырларында уйнарга. Зурлар төркеменең зур җиңүләре дә бар. Узган ел Бөтенрәсәй түгәрәк уен татар фольклор фестивалендә гран-при яуладылар. Җирле фольклорны да өйрәнәләр. Җитәкчеләре Лариса Гайнетдинова оешкан елдан алып аны максат итеп куя. Әти-әниләрен дә оештыра белә. Кызуларын көткән арада остахана ачарга киңәш иткән. Әниләр сәйлән, чигүч беләре кебек кирәк-ярак алып җибәргәннәр. Кул эшләренә өйрәнәләр. Мин үзем бик яратам бу эшләрне, матурлыкларны ясарга, поэтому кызларны өйрәтәм. Тегәбез татарский мотив белән брошкалар. Хәзер брошкаларны бетергәч калфаклар балаларга тегәбез, концертный костюмнарга. Милли бәйрәмнәрдә дә асыл яр сәхнә бизәге ел сайын аерым программа белән үз концертларын куялар. Ижадан Фәнзия Салихова, Татарлар. 1919 ел ахырында РСФСР халкы арасында надаллыкны бетерү турында махсус карар кабул ителә. 20 гасыр башында Казан губернасында билемле кешеләр саны 18%-тан артмый. 1921 елдан алып 1929 елга кадәр Татар Республикасының милли икътисад сәясәте мәгариф һәм фән өлкәсендә дә бик нык үзгәрә. Совет фән үстерүнең яңа системасын төзүдә дистәләрчә галимнәр актив катнаша. Алар арасында милләттәшләребез дә шактый. Моның хакта тулырак Таисырга 100 ел сәхифәсендә сөйләрбез. Бүген мин сезне Татарстанның яңа икътисади сәясәткә күчү чорындагы тормышы белән таныштыруны дәвам итәм. Алдагы чыгарылышта без иҗтимагый вәзгыятькә тукталган идек, бүген исә без мәгариф һәм фән тармагына тукталырбыз. 1905 елгы мәгълүматлар буенча русча белем алган татарлар саны 4% кына була. Ана телендә белемлелек күп мәртәбәләр югары тора. Республика төзелгәннән соң беренче елларда олылар өчен 6000 тирәсе мәктәп эшли. Биредә соңгы 5 елда 200 мең кеше язарга өйрәнә. 1927 елдан белемле кешеләр саны 1,5 тапкыр арта һәм Татарстан халкының 44%-ын тәшкил итә. Мәктәпләрдә барлык катлау балалары да укый ала. 1926 елда республикада 2000-нән артык башлангыч һәм урта мәктәп эшли. Шуларның яртысы татар мәктәпләре була. Югары уку йортларына керү дә шактый җиңеләя. Аларга беренче чиратта эшче крестьян балалары кабул ителә. Вузлар каршында эшчеләр факультетлары, рабфаклар төзелә. Татарстанда алар Казан университеты һәм Политехник институты каршында эшлиләр. Аннан кала татар эшчеләр факультеты да оештырыла. 1920 еллар башында Казанда берничә яңа уку йорты һәм фәнни тикшеренү институты ачыла. 1924-27 елларда Казандагы югары уку йортларын 2000-нән артык кеше тәмамлый. Фәндә беренче адымнарын химик Гыйлем Камай, тарихчылар Газиз Гобайдуллин, Михаил Худяков, геолог Евгений Тихвинская һәм башкалар ясый. Бик күп кенә танылган галимнәр 1923 елда төзелгән татар халкы тарихын өйрәнүче җәмгыять әгъзалары булып торалар. Худяков белән Гобайдуллинның тарих фәне өлкәсендәге казанышларын аерым билгеләп узарга кирәк. Совет галимнәре арасында алар беренчеләрдән булып татар халкы тормышының фаҗигале битләрен ача башлыйлар. Сүз Казан ханлыгы тарихы очерклары һәм татарлар тарихы дигән хезмәтләр турында бара. 1922 елның җәеннән Үзәк комитет карары белән башкача фикер йөртүчеләрне чит илгә сөрү башлана. 1928 елның июлендә Республика Совнаркомы Татарстанны өйрәнү җәмгыяте оештыру турында карар чыгара. Бу җәмгыять Тассыр районнары тарихын өйрәнү белән шөгыльләнә. Республикада махсус урта белем бирү системасы формалаша башлый. 1921-22 елларда Татарстанда 8 педагогия техникумы ачыла. Алар Казанда, Спаста, Алабугада һәм башка районнарда урнашалар.
Киләсе тапшыруда без әлеге теманы дәвам итәрбез. Бүгінгі менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без һәр вакытта сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күз уңында тотып эшләргә тырышабыз. Хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.